Hın sağa siritten sağlanlar diyen bestibel itinen Brilliantовые нотки фестиваль уна қарчаны ко күрәктәр ытылалар. Бу күрәктәр туһунан сылларын соруктарын кайдак ытылаларын туһунан бияха күрәк тәриячләре, фестиваль тәриячләре калган олар, ол курдук Алдалена Ахлопкова, онна Надежда Сидорова түйәсәрдән. Бу бриллиантовые нотки ден күрәк отан үгүс республикалык тактыра мин тус бәмәмә истибитем. Олардан кайдак күрәгы, кайдак быйлактык барар, быйыл онда кахас түгелен болар, багасы капсанара. Бриллиантовые нотки фестивальный комитет путнан, бо республика бут хигер, республика бут арас монуктарыттан оголору, ичаттары, састакты жону муннямыт әлбәк фестивальләре тәребит. Кеннәр таланнарын, сайыннаралларын, бар жон бехереблиге тахаран таланнарын, жогордарын, бигергетелләрен тугар. Ден сылак соруктак тәребит. Онаттан ол кең айгага сынага такканнар жолланаларын тугар денсе. Онаттан быйыл бу Сахариттен бу кыймыт сагаланар ден коракка болар тәрәһин чертитинен намно 6 төгүлүн творческий фестиваль бутын тәрияри белемнене сылчабыт. 6 төгүлүн. Отон аспыт сылларга бу кайдак болан аспытай битәре. Аспыт сылга тон бастыкы сыллардан тәннәтәккә маңнай агаяк кытачыбыт буллагана сылайы әлби турар. Сылайы беге өссө әлбәк таланнах, өссө әлбәк жогордак жону муннямыт фестиваль бутын кең айгага тахарды ден әти хасап. Отон саңа тук номинациялар кийдилери бу күрәккә калбит фестиваль кытты калбит кытачыр тук күтәри хаңа. Быйыл боллагана бихеха үст саңа сүйрән кирде. Ол курдук бастыкынан үрүң тулук творческий студияны кытта тәңгә холбахук үрүң тулук тен Остория суряхныгар күрәк билләрленә. Ол таханан өссө саха фильмы кытта Дмитрий Шадрины кытта тәңгә ме холбахук кино сутугар күрәк берләрленә. Онна үһүс ата быйылгы күрәк бит самы улахан проектынан болар харчаны ко. Ол курдук планы бестерттен 12 хасырга аналлах кыргыттарга аналлах күрәк. Манна кыргыттар боллагана бәйләрен таланнарын, бәйләрен жогордырын көрдөрөн көрәктәр болар. Хачаны куага кыйбыт кыһы боллагана биһиги принцесса вселенная күрәккә ытарысыл жабыт. Ол күрәк боллан 2019 елларга Москва күрәккә ытыллыга. Он таханан әлбәх багай бу сүдәх эргеле улхан көрәктәргә ңирилар күтәлләр. Ол курдук клубра Минимис Россия, Таланты Россия дигән көрәктәргә бу хачаны куага бирис быһытнан биһи кыргытыр бутын күтәлләр. 12 хастыргар дери. 12 хастыргар. Саяпкалар ханна иллар перехтерин сөбөй терапевттер билин интерьерге яплактар. Тон интерьерге терапевттер була бер бу кабараларын күтәбит, биһиге була хаяпканы билген жо хумыялар бут. Харчаны куага сүрбе 5 җыгылагы хумыя бут. Короленко 25, второй этаж хумыялар бут. Отон оны терапевттерин интерьергетер булукта, ханнык туакка белән булуктактар ягылар төһмәктәргә. Манна боллагана түймәктәре сүрдәгән ден барыстыда ден дәкканада олгынан баран биле әлбәх белемнине әрәйләр. Бастыкы түймәкпеннән буларба бәйне билгеннәре, ол курдук кыз саңарарын, бәйтен кайдак туттар хаптара, бәйтен кайдак көрдөрөрен сыналыктара, икки түймәкпеннән булар бәя жогырын көрдөрү, ол бетер этап таланта, манна кыз бәйтен жогырын көрдөрән ыллан, тоян, күлән, тугатырын җүлүсбә кадырыктак, оны үсүһүнән сама сүрүн түймәкпеннән булар бу карчана маны таңа хайдан булар. Манна буллар нарат карчана ден диктелләр. Ол белемнәр булактары ди, оны таксыннар җүлләр сүбәгә көрәчләргә кадырыктактыр. Ото бу бриллиантовые нотки күрәк кыттачларга сүрүндән тугы берәри. Кини кыттачыларга олу сәлбәк омнулуат түгәннәре берәр бисеһләре көрсүһүләре. Онна кыттачылар бут бе фестивальләр бутыр кәләннәр бәбәләрен көрәннәр әлбәкка вернәлләр. Саңага вернәлләр, саңаны маныгыны касыпәбит, бу таңаспытын манны коңорукка сыпәбит деннәр әлбәкка көрәннәр сайдан тупсан бараллар. Оннан бүтүн Россия ихинен андай дугада болдум болар арас фестивальләргә ыңгырылары тутан бараллар. Ол кеннәргә өссө сайдалларыгар, өссө саңа сахтар ариялларыгар маннык сол ан арылдан берер. Отон кыһын саха сиреттен сагалнар ден фестиваль ихинен болар буллар. Ди булар 6 ел болла, оны 6 түгүнне месиләктик болар турар. Быйыл уны кандай болар? Быйыл буллагана биһиге әлбәк кайыскаларының фестиваль бутын. Ыры, үнкү, фольклор, энни курдук сүрін кайыскалар бут, барыта маннык теңинен арас-арас сирдерге болалар.
Колобур үнкүбүт Сергелак Уаттар культура кинигер, ыры музыкальный колледжга, фольклор бу театр юного зрителя, инектеви курдук барыта арақсан, тоспа программанан күстәхтік теңінен үлелейбіт. Отон кайылаға бұхары үлеті жүлдір сүбе? Жүлдір сүбе бітігер сүріннен бұ қайысқаға сетихиләк, қайысқаға үйерақтәк, біліләк, көріләк түнер олар. Оннаттан бараларын бір кәлімінен сыналылар, кеме де өрі тұппаққа, кеме де баттабаққа бараларын тәңнік сыналан кайылаға бағаралар. Тон республика, оны бұл кейін ұлыстартан кәләнер ансамблынан даған күттіқтарын хөп? Оннука, ха. Оннаттан бұл кейнер ұлыстар болбадақ, жүкускайры қораттан болбаққа, бейхон нағыр бейха жаңыттан, өмекөйінттан, өліқметтан, оннағыр орта қалматтан кәлән күтталар. Оленаттан батча жон сылғы қастаметі кәлән иннек күттар өттір болақпытына, күджік фестиваль бұд надалақ болу демет саны бұд. Кырджыга да анытон бриллиантовые нотки, онна харчаны ко бу улахан фестивальдар сетихилактык ахаларгар багарабын, саңа кыйла котулак крачаннар будуттан сетихинен үйерде тураларгар багарабыт.